Сәлам, җәмәгать! Бер минуттан безнең калеб тапшыру башлана, ә мин һаман күлмәк сайлый алмыйм. Дөресрәге, мин бу эшне безнең бүгенге кунагыбызга тапшырырга булдым. Чөнки бүген бездә кунакта Гөлназ Сәфәрова. Сәлам, Фәннур. Сәлам, Гөлназ. Һәм махсус минем өчен экспресс мин тапшыруы. Экспресс мин тапшыруы. Дөресен генә әйткәндә, миңа бу күлмәкләрнең, ну, берсе менә аерым ачык ошый дип әйтә алмыйм, икесе дә ошамый. Ләкин безгә бит нәрсәдер сайларга кирәк, әйеме? Мин менә бу күлмәккә өстенлек бирер идем, ләкин аны менә шулай бөтен төймәләрен каптырып түгел, әйеме? Чишеп, без моның эченнән ак футболка киеп калдырсак, мәсәлән, һәм чишеп кенә теге лайт стильдә генә кисәк, җиңелчә стильдә, бик стильле булачак. Рәхмәт, Гөлназ, шундый киңәшләрең өчен. Инде киемеңә карап каршы алалар, акылыңа карап озаталар диләр. Беренче өлеш булды, икенче өлешкә күчик. Киттек. Син минем иң яратмаган алып баручым. Һәм менә штраф шәп идем миңа. Мин кайракны әйтәләр дә миңа, син сәфәр ит. Әйтәм, юк. Юк, мин гел үземнән канәгатьсез. Королева дип утыра икән, все. Аның башы уже теге түшәмгә тиде дигән сүз. Анда кызыл түфлиләр кигән озын буйлы чибәркәй. Әни белән мине кушсаң, без идеаль ана. Була икән андый көн, андый атна, шимбә, якшәмбе, ул минем өчен у-у-у. Әйдәгез шулай, уңга, сулга. Кеше чынлап та үзе булып калганда, үз-үзеннән тайпылмаганда гына нәрсәгәдер ирешә ала. Гөлназ Сәфәрова дигәч, нигәдер миңа менә шушы уй килде. Ни өчен алай икән, бәлки бүгенге калеб тапшыруында аңлый алырбыз. Чөнки бүген Гөлназ үзе бездә кунакта. Сәлам, Гөлназ. Сәлам, сәлам. Гөлназ Сәфәрова. Үз йөзе, үз фикере һәм камиллеккә омтылу. Сайласа, башка һөнәрнең дә рейтингын күтәрер иде. Бүген ул журналист алып баручының дәрәҗәсен югары тота. Радиода 2004 елдан, ягъни беренче курстан бирле эшли икән. ТНВ каналында чыгучы Мин тапшыруының авторы һәм алып баручысы, Татарстанның атказанган артисты. Гөлназ, сиңа беренче итеп шундый сорау бирәсе килә. Син менә бер 20 ел элек булган Гөлназ белән бүгенге Гөлназ ничек аерыла? Төп аерма һәм бер дә үзгәрми калган сыйфат синең. Син мине бик картайттың әле 20 ел элек. Аның сәбәбе бар, ни өчен 20 ел икән? Яшьләрдәме нинди? 12, 10 яшьләрдә нинди идем мин? Шундый шундый булганмындыр, ләкин хыялыйрак булганмындыр дип уйлыйм. Күп әйбер, кайбер әйберләрдән курыкканмындыр. Оялганмындыр, бәлкем нәрсәдәндер. Ә хәзер инде тормыш кыюрак булырга, нәрсәләрдәндер курыкмаска өйрәтте. Һәм ләкин бер минус та бар, әйме? Ул реаль реаль итеп фикер йөртә башлау. Ягъни аек акыл белән карау тормышка. Бу бер яктан караганда зур минус. Ни өчен 20 ел дип сорадым, чөнки син бит телевидение синең өчен чит әйбер түгел инде ул, туган йортың кебек дияргә була. Тамчы тапшыруында эшләгәнсең син. Һәм шуннан бер искә алып китик әле, бер кыска гына видеоязма карап китик шуны. Чибәркәй. Чибәркәй. Минемчә, син бер дә Түгәрәкләнеп тора торган чалкалар үзләре генә ни тора бит. Озак булдымы ул чалкалар? Минем дә кечкенә чакта бар. Ой, мин бөтенләй экспериментатор идем бит, әйме? Мин үзем кисә идем бит аны. Шулаймыни? Мине кайда алып бармыйлар иде, андый салоннар юк иде бит инде элек. Болай көзгә каршы киләм, болай кисеп карыйм, болай кисеп карыйм. Аны үсә төшкәч буйый башладым төрле төсләргә. Шуңа күрә менә бу минем экспериментларымның берсен сез әле генә күреп киттегез. Исәнмесез, Гөлназ апа. Сез беләсезме, күп акча эшләр өчен нәрсәдән башларга? Син акча эшлисең киләме? Әйе, әйе. Молодец. Күп акча эшләр өчен үзеңнең эшеңне күрсәтергә кирәк. Мин иң яхшысы икәнлеген, әйме? Мин булдыра алам һәм мин менә, ну, төрле өлкәдә бу. Ул базар өлкәсеме, сату алумы, ул алып барумы, ул тагын алып кайтумы, ул. Күрсәтәсең, менә мин монда, күрәсең, мин яхшысы, мин яхшы эшлим, мин эшли алам, мин булдыра алам, һәм сиңа бер заказ, ике заказ, өч заказ, ә заказлар, ә сине чакырулар, ә сиңа тәкъдим итүләр, ул нәрсә? Акча. Ә синең акча белән мөнәсәбәтләр ничек үзеңнең гомумән? Ничегрәк син акчага? Мин гел яшьләргә дә әйтәм, менә мин бик реаль кеше һәм мин акча саный торган кеше. Мин әйтәм, ой, мин белмим, минем кошелегымда ничә сум дип тормыйм. Мин конкрет беләм, минем ничә сум мин бирәм кешегә, ничә сум мин алам, ничә сум миндә выгода дип әйтик инде. Ләкин мин беркайчан да менә ниндидер эшкә тотынганда, проектка тотынганда, эшләгәндә акча дип уйламадым. Минем башымда акча юк иде. Мин моны эшлим һәм мин иң яхшы, бик яхшы итеп эшлим моны дип. Бу автоматик рәвештә сиңа килә торган шундый берәмлек дип әйтик акчаны. Шул вакытта гына, акчага шулай караганда гына ул килә, китә, аны жәлләмәскә кирәк, килә, китә, килә, китә. Һәм шул вакытта гына, минемчә, акчага, ну, акчаң була. Ә сез нинди темага озаклап сөйләшә аласыз? Бөтен темага. Менә мендәргә карап, сез миңа әйтсәгез, бер сәгать мендәр турында сөйлә. Сөйлим бер сәгать мендәр турында. Әйт, сөйлик әле икътисад турында сөйләшик дисәк, икътисад турында сөйләшәбез. Ну, бәлкем астрология дисәгез, анда астрология теге, менә анда мин, теге сөйли алмавымнан түгел, ә сөйлисе килмәүдән, бу тема миңа кызык булмаудан гына ярты сәгать сөйләргә мөмкин, бер сәгать түгел. Гөлназ, син журналистика факультетын тәмамлаган кеше. Журналистикада иң мөһим нәрсә синеңчә? Журналистикада иң мөһиме фикер йөртә белү. Мәктәптә укыган вакытта син бик каты химия һәм биология яраткансың. Укыдың, хәтта табиб булырга теләгәнсең. Ә менә ул белемнәрең калдымы икән? Хәзер шундый бирем, сине тикшереп карыйбыз. Бик җиңел генә тест сиңа. Мин күп кешеләр тикшереп карадым, гадәттә белделәр. Сау булыгыз. Юк, бәлки Гөлназ җавап бирмәсә, сез җавап бирерсез, димме? Водород оксиды нәрсә ул? А. Су, Б. Тоз, В. Һава. Ул безнең су. Ну, менә бит әле булды. Натрий гидрокарбонаты ул. А. Кальций, Б. Сода, В. Аш тозы. Сода. Дөрес, браво. Ә аш тозы ул нәрсә? А. Кальций хлориды, Б. Натрий хлориды, В. Магний хлориды. Натрий. Дөрес. Так, кискәч алма ник карала? Анда тимер бар. Әйе, тимер оксидлаша. Оксидлаша. Хәзер биологиягә күчәбез. Иң тиз чаба торган җәнлек дөньядагы. Сайгак? Юк. Гепард? Әйе, дөрес. Эльвина. Планетадагы иң зур хайван. Кит. Әйе. Углекислый газ, су һәм яктылыкта органик матдәләр барлыкка килү нәрсә дип атала? Фотосинтез. Әйе. ДНКда кайсы матдә юк? А. Аденин, Б. Цитозин, В. Рибонин. Кайсысы юк ДНКда? Моны Малаховка бирергә кирәк бу сорауны. Кем белә? Анда одна А. А, юк, аденин бар. Аденин бар. Әйе. Берсен В. үзем уйлап чыгардым. В юк, әйе, рибонин. Интуициягә ышанырга кирәк монда очракта. Так, А, һәм В. соңгы сорау. Кешедә ничә пар хромосома? А. 43, Б. 23, В. 46. 43. Юк. Пар. Пар, ягъни А, ике. уже 46. 23, ягъни. 23 пар, 46 дөрес. Миңа Гөлчәчәкнең подходы ошый, дигән. Әйе, 43. Әйе, 46, 23, әйе, 24. Ул гел әйе, әйе дип миңа шундый позитив биреп утыра. Рәхмәт. Гөлназ, синең балачагыңны тагын бер кеше белән искә алып киттек әле, аның янына барып килдек, аны камерага төшердек һәм хәзер шул видеоязманы карыйбыз. Аның әле бер видеосы әле саклана. Мин полупрофессиональ камера белән төшергән бер ним, видеом бар. Анда ул сеңлесен сәхнәгә чыгара. Сезнең алдыгызда Татарстанның атказанган артисткасы дигән булып, ну, шарты белән китерә, телевидениедә шулай сөйләшәләр бит инде. Кулында әлбәттә скакалка, скакалканың сабы, һәм шулай иттереп аны җырга чакыра. Тегесе инде уңайсызлана, мин җырлый белмим ди. Әйдә, әйдә, тизрәк, мин сине әйттем бит инде, сәхнәгә чыгарга чакыра. Әнисе аны укытучы итәсе килгән иде үз янында. Аның янында үсте бит инде, алар икесе дә әнисе янында үсте, әнисе завуч булып эшләде мәктәптә, озак еллар татар теле әдәбияты укытты. Ләкин аларның аңа, икесенең дә аңа күңелләре батмады. Гөлназ бигрәк тә менә шул алтынчы класста укыганда хәтерлим, менә шул уеннардан соң ул яза башлады. Яза башлады. Дөресрәге, кайтып сөйли ди миңа. Әнисе белән юлда кайтып килә, берәр гыйбрәтле хәл күрә, бер хәерченең хәер сораганын күрә, яки берсенең тагын бер нидә авыр хәлгә тарганын күрә дә кайтып миңа күзләрендә яшьләр чыгарып сөйли. Шуннан мин әйтәм, кара, бу бала ихлас сөйли бит миңа. Теге ни генә үткәреп кенә җибәрмәгән. Кызым, әйтәм, язып кара әле дим тегеңә. Шуннан матур-матур хәрефләр белән миңа язып бирә инде бу. Яза, шуннан соң нормаль дип яза инде менә. Шуннан мин үземә ышанмыйча инде Исмәгыйльгә алып барам үземнең Татарстан яшьләрендәге баш редакторга. Мин әйтәм, Исмәгыйль, менә кыз яза башлады бит әле, мин әйтәм, менә мин язып бир дип әйткән инде. Кара, мин назым моны бит ди, әзер бит бу ди, син ди, балалар газетасына бир моны ди. Ул вакытта Сабантуй газетасына кертеп бирде. Менә шуннан 6 класста ул бер-бер артлы яза башлады. Ул бик практичный кеше. Ул теге кайбер кеше әйтә, менә профессия белән генә яши. Ул профессия белән генә яшәми. Ул тормышны белә, шул тормышка яраклаштыра журналистиканы, сәхнәне. Шуңа күрә бәлкем аның теге ышандырылып килеп чыга торгандыр. Шундый көтелмәгән сюрприз булды, дөресен генә әйткәндә, теге күзләремә яшьләр чыкты, бөтенесен уйладым да, бөтенесен искә төште дә. Мин Назыйм әйтә, Гөлназ безне өйрәтә инде ул, әнисе белән безнең яшәргә өйрәтә, тормышка, журналистикага да өйрәтә ди, аның һәр икенче карашы кешеләр белән күбрәк аралаша ди. Менә бик кызык, микрофон, микрофон синең скакалка итеп чыга. Тагын нәрсәләр тота дирим. Мин, мәсәлән, дезодорант тотып җырлый дирим. Бәрәңге алган вакытта теге сәнәкне яки көрәкне кадап куеп, аның сабына, ә синең тагын нинди чараларың бар иде? Минем, беләсең, минем теге аерма нәрсәдә мин җырламый дирим бит. Мин җырламый дирим дә, җырлыйсым да килми, җырлаганым да юк. Мин сөйли дирим, шуңа күрә ул скакалка иде һәрвакытны. Тарак иде. Тарак тотып түген итеп, аннан соң мондый әйберләр дә ясап куя дирим әле мин теге, имеш мин комментатор, имеш мин шулай сөйлим. Аннан соң бар иде әтинең диктофоны менә шундый. Диктофонга кассета куя дирим, сез белмисез инде ул заманнарны. Кассеталар бар элек, кассета куясың һәм яздырасың. Анда здравствуйте, я на вы слушаете Европа Плюс, ничәптер мин Европа Плюста эшлим дип уйлыйм үземне. Шулай яздыра дирим, перемотка ясыйм, тегеләй болай. Имеш мин радиода шулай сөйлим дип үз алдыма, күз алдыма китерәм. Бу әле мәктәп елларында. Ә кызык бит, син барыбер менә табиб буласы килде дидең, әмма ә син уйлый идең алайса, алып баручы буласы килде дип барыбер уйлаган бар идең алайса. Юкмы? Менә акча дигәннән мин журналистикага килдем, мин язам, язам дип кенә уйлый идем, язам, язачакмын дип, ну бәлкем бөтен кеше телевидениегә ыргылды эшләргә, мин уйладым, мин юк, мин газетный журналист булам, именно газеталар өчен эшлим. Һәм радиога төнге сменага чакырдылар, төнге сменаларында диджей акча түлиләр. Ну, әйтәм, монысы мин акча өчен генә барам дип бардым да, менә шулай кереп китеп, шулай барлыкка килгән әйбер бу. Гөлназ, безгә интернеттан сораулар килә бит әле. Фәннур менә аларны тикшереп утыра, килгән монда, килсә берәрсен укып җибәр әле. Әлбәттә килде, Гөлчәчәк, инде сораулар күп. Димәк, Гөлназ, сез сәяси хәбәрләрне күзәтеп барасызмы? Күзәтсәгез, кайсы басмалардан? Сәяси хәбәрләрне, әйе, телевизордан түгел дип кенә әйтим. Күбрәк бәйсез басмаларны укырга тырышам. Интернет, интернет чыганаклар, бу сайтлардан укыйм, күзәтәм. Таң бармы сорау? Так, киләсе сорау. Сезгә нәрсә өчен оят булганы бар? Соңгы тапкыр мәсәлән, әйме? Ну, дөресен әйтим, мин андый хисне бик сирәк кичерәм, нишләптер. Андый эшләр эшләмисеңме? Андый эшләр эшләмим микән мин, белмим. Соңгы тапкыр нәрсә оят булды? Менә бүген мин соңга калдым, миңа оят булды әзрәк, әйе. 15 минутка соңга калдым. Ә мин соңга калуны шундый яратмыйм. Үзең белгән кешеләрдән дә ишетергә кызык, ә менә үзең белмәгән кешеләрдән ишетеп тагын да кызыграк дип ишетергә. Ә хәзер без аны халык фикере дип әйтик инде, синең турында кешеләрнең фикерләрен тыңлап китик әле. Кызык, әйе. Минемчә, Гөлназ Сәфәрова ул бер үк вакытта бик заманча да, бик оригиналь дә һәм шул ук вакытта үзенең ниндидер эчкерсезлеген дип әйтимме соң саклап кала алган. Ничектер менә аны телевизордан караганда да, Инстаграмыннан аның караганда да, ул эчне пошырмый, белмим, башка блогерлар шикелле дип әйтимме. Аны карау күңелле, син аңа ышанасың. Менә шул эчкерсезлеге һәм ягымлылыгы, ниндидер сөйкемлелеге, менә шул сүз иң кирәклеседер, менә сөйкемле ул. Менә әгәр дә ул берәр инде мастер-класс үткәрсә, мәсәлән, хәзер бит инде популярный шундый тренинглар үткәрү, менә кемгә дә бармас идем мин, Гөлназ Сәфәрованыкына барыр идем, чөнки шул тренингларга ышанганга күрә дә түгел, нәкъ менә аның Энергетикасын тоер өчен дип әйтимме, сөйләшер өченме аның белән. Ну, ул кызыклы шәхес. Гөлназ Сәфәрованың тавышын ишетүгә телевизор экраны янына йөгереп киләм инде. Чөнки мин аның үзенчәлекле бер тавыш белән сөйләвен, аның матур итеп елмаюларын бик яратам. Элегрәктә оныттым инде ниндидер тапшыру, 10 җыр турында, беренче урын алган җыр турында тапшыру алып баралар иде. Шул тапшыруда Гөлназ Сафарова алып барганын мин аның бик яратадыр идем. Мин аның чәчләрен бик яратадыр идем. Бик матур калын итеп икеләп үрелгән чәчләрен, матур итеп елмаюын. Аны, мөгаен, әти-әнисе балачактан ук Гөлназ син булдырасың, Гөлназ син молодец дип үстергәннәрдер. Чөнки ул шундый үз-үзен бик нык яратадыр кебек. Ну, бу эгоизм түгел, яхшы мәгънәдә инде. Һәм ул үз-үзенә аның ышанычы бардыр кебек. Шуңа шуңа күрә аның менә тышкы матурлыгы ничектер эчке гармониясе белән тәңгәл килә һәм аңа нәрсә генә эшләсә дә, нәрсә генә әйтсә дә, нәрсә генә киенсә дә, барысы да килешә ничектер. Бик приятно. Бик зур рәхмәт, бик күңелле. Ул шундый матур, ул шундый әйбәт кенә түгел. Ә бик төрле яктан сыйфатлап, яхшы итеп әйттеләр. Синең бер дә үзеңнән канәгать булмыйча, нәрсәдер үзеңне үзгәртергә омтылганың булмадымы? Мин гел үземнән канәгатьсез. Гел менә бер генә түгел. Мин менә монысын дөрес эшләмәдем, тегесен дөрес эшләмәдем. Мин һәрбер тапшырудан соң, һәрбер нәрсәдер эшләгәннән соң, менә хәтта моннан чыкканнан соң мин анализ ясыйм. Моны дөрес эшләмәдем, моны дөрес эшләмәдем, моны дөрес эшләмәдем. Мин гел канәгать түгел һәм бу мине шундый теге бер яктан кимереп тора, ә икенче яктан мин гел төзәтәм, төзәтәм, төзәтәм. Икенчесе яхшырак булачак, икенчесе яхшырак булачак, өченче яхшырак булачак. Шулай еллар үтә, тапшыру артыннан тапшырулар үтә. Һәм мин шул теге бер тел теге әкрен, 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 әкрен төзәтеп барам. Кеше үзеннән канәгать булырга тиеш түгел. Ул канәгать була икән, ул да мин королева дип утыра икән, все. Аның башы уже теге түшәмгә тиде дигән сүз. Булды ул үсмәячәк, үсмәячәк. Үсер өчен гел үз өстеңдә эшләргә кирәк һәм гел канәгатьсез булырга кирәк үз үзеңнән. Сез популяр булганыгызны кайчан аңладыгыз? Ул кешеләр таный башлагачтыр мөгаен, әйме? Эш тәкъдим итә башлагач күпләп, монда чакыралар, тегендә чакыралар. Бу проектны тәкъдим итәләр, анда инде заказлар килә, әйдә бергә менә моны эшлибез дигән. Ә уңай һәм тискәре ягы популяр булуның? Мин бар тик уңай якларын гына да күрәм, әйе, миңа ошый. Без бит инде моның өчен эшләдек, шуның өчен эшләдек, популяр булыр өчен эшләдек, әйме, ниндидер аудитория булдырыр өчен. Һәм мин яратмыйм менә кайбер артистлар әйтә, ой, тагын фотога төшергә киләләр, тагын менә уф диләр. Әйме, мин андый артистларны гомумән яратмыйм. Чөнки ул синең аудиторияң, ул синең кешең һәм син аның аркасында популяр. Һәм син алай дип әйтергә хакың юк дип уйлыйм мин. Әлбәттә, теге кайвакытны ачу да килә анда теге Былай дип карап куясың, менә кайбер кеше синең артыннан иярә, мәсәлән, берәр сәүдә үзәгендә. Иярә дә йөри артыңнан менә күп кенә. Теге исәнләшми, нитми, ул таный сине. Карап йөрисең, димме? Сәфәрова, Сәфәрова. Ишетелә фамилия икән һәм карап йөри артыңнан. Менә анда әллә ничек уңайсыз инде, уңайсыз һәм кайбер ачу килә. Кемдер сине шулай йөри башласа. Ә бер юлы мине бер ЮХИДИ хезмәткәре туктатты. Һәм ул әйтә, син шулмы, шулмы? Син менә шул бит, шул тапшыруны алып барасың, Сәфәрова. Мин киресенчә уйлыйм, ха, штраф кимрәк була дип инде, әйме? Таныды дип уйлыйм, таныды дип. Син минем иң яратмаган алып баручым ди. Һәм штраф шәп иде миңа. Шуңа күрә, таныды дип кайвакытны, юк, юк, мин ул түгел. Мин кайвакытны әйтәләр дә миңа, син Сәфәр, әйтәм, юк. Юк. Гөлназ апа, сез һәрвакыт шундый матур, зәвыклы. Ул зәвык хисе кемнән дип уйлыйсыз? Менә мин әнидән, әнидән дип әйтә киләдер инде. Ә бер әле менә бу көннәрдә генә мин фотолар карап утырдым компьютерда. Әбидән икән. Әбидән дә минем ике як әбидә. Әти ягыннан әтинең әнисе минем ерак әбидә инде. Ул гел киенергә ярата торый. Теге менә бу күлмәккә бу яулык, менә монда мәрҗән, ул минем гел мәрҗәннәремне актара. Монысы кирәкмиме? Артыгы юкмы? Артыгы бармы? Брош табып куя торган нәрсәдер, әйме? Һәм икенче әбидә менә бу ансы урыны җәннәттә булсын, Әминә әби инде гүр иясе. Ә менә исән сау әбием ул Гөлсинә әби, әнинең әнисе. Ул вообще модница. Менә анда мондый носкига мондый күлмәк. Аны бөтен кеше, аны минем Инстаграмда мин аны куям да, каян алды икән ул күлмәген диләр. Әллә нинди күлмәкләр, әллә нинди шәлләр. Һәм ул бит әле теге матур гына күлмәк кидең түгел, кидең куйдың түгел, ә гармонировать та белә, теге үзе теге сайлый белә. Шәп, инде хәзер зәвык турында сүз киткәч, хәзер мин тапшырудан өзек карап китик Гөлназның үзенең әверелешләрен. Сылу кешегә сылу капчыгы да килешә диләр, име? Рәхмәт. Аннан соң ни, менә минемчә зәвык ул кешенең тумыштан буладыр ул. Зәвык дигән әйбер. Бәлки аннан соң өйрәнеп үстерергә, әмма барыбер кайсы кешедә ул шундый зәвык тумыштан була. Аннан соң шундый кызык әйбер бар икенчедән. Менә кайсы көне киенәсең, ул сиңа шундый килешә, син эчке халәтең бер төрле. Икенче көне шул киемне киясең, гомумән сиңа ятмый инде, менә кызык. Ә син үзең ничек сайлыйсың киемне? Син гомумән мода журналлары карыйсыңмы? Синең өчен кем үрнәк, нәрсә ул? Юк, менә син менә дөрес әйттең, әмма ул ничектер эчтән килә. Мин хәтта иртә белән торам да, мин кичтән әйтәләр, кичтән уйлап ятам нәрсә киясен. Мин уйлап ята алмыйм. Мин торам, минем кәефем менә мондый булырга мөмкин. Мин андый вакытта джинсы киеп куям, там нәрсә свитер киеп куярга мөмкин. Мин менә эчке халәтемнән чыгып киенәм. Шуңа күрә һәм көн көндәлек тормышта гына түгел, мәсәлән, кибеткә керәм икән, мин шулай ук үземнең халәтемә карыйм. Үземнең менә бу хәзерге вакытта мин нинди этапта, менә шуннан чыгып киләм икән. Андыр, ну, әлбәттә, мин тенденцияләрне күзәтеп барам. Нинди хәзер тукымалар, нинди носкилар, нинди ботинкалар, име? Алар ошаса, ләкин мин мода артыннан бармыйм. Менә бу модный бит, кием әле бу миңа яхшы дип. Миңа уңайлы икән, миңа ошый икән, мин үземне комфортлы сизәм икән, мин ул әйбер киемне алам. Менә мин Гөлчәчәкнең киенү стиленә хәзер игътибар итәсем килә. Ул шундук мин монда килеп керүгә студияда мин нәкъ менә Асинга төште күзем, чөнки ул матур киенгән. Ул теге гадәти кием түгел ул. Гадәти киеп, теге үкчәле түфли киеп тормый, ул күренеп тора, ул шундый менә тапшыруга туры килә торган стиль. Рәхмәт, Гөлназ. Гөлназ, сине, сиңа төрле шартларда алып барырга туры килгәне бардыр инде бу ничә еллар буена, әмма төрле хәлләрдә калырга туры килгәне булгандыр. Һәм син бик оста инде, монысын инде ихлас итеп әйтәм. Һәм син менә бу биремне, хәзер булачак биремне дә башкарып чыгарсың дип уйлыйм. Ягъни менә сиңа концертны алып барырга чакырдылар дип, менә ярар кешеләр килеп утырганнар. Һәм әмма сиңа сценарий бирмәделәр. Һәм сиңа ничектер башлап җибәрергә дә, һәм экранда чыгачак рәсемнәрне күреп, шул сүзләрне кертеп, ниндидер хикәят сөйләп алып барырга кирәк булачак. Башладык. Исәнмесез, дуслар, хәерле кич. Без башлыйбыз. Бүген без диңгез терапиясе хакында сөйләшербез. Тынычланыр өчен, нервларны сафка салыр өчен. Шуңа күрә әйдәгез, әйдәгез хәзер диңгез ярында бәрәңге үстерүебезне күз алдына китерик. Бу бит булырга мөмкин эш инде. Чит илдә дә мондый әйберләр була. Барасыз сез үзегезне шундый бик кыйбатлы кызыл машинагызда бәрәңге басуы кырыеннан, сулда диңгез, уңда бәрәңге бакчасы, ә сез әлеге озын юл буйлап үзегезнең машинагызда барасыз. Бер заман сез карыйсыз, тау башында утыра барабанщиклар. Ләкин сез сулга карыйсыз, кабаттан диңгезне күрәсез дә тынычланасыз. Һәм барабанщикларга игътибар итмисез, барасыз алга. Анда кызыл түфлиләр кигән озын буйлы чибәркәй. Ә чибәркәй үзе генә түгел, татар читекләре кигән, татар киеменнән киенгән кыз да бара. Бу бит Сан-Францискода, сез шокта. Монда диңгез, монда чибәр кыз һәм татар кызы. Һәм шуның белән бетте. Нидер логик төгәлләнү булмады. Ә шулай китәсез инде машинагызга утырып, ике кызны утыртып. Бу Фәннур өчен версия шундый. Гөлназ апа, идеаль әни сезнеңчә нинди булырга тиеш? Һәм сез идеаль булырга тырышасызмы? Мин идеаль булырга тырышмыйм, чөнки мин идеаль була алмыйм. Идеаль әни ул үзенең бөтен вакытын баласына биреп, бары тик баласы белән генә шөгыльләнеп, баласы өчен яшәүче әни. Мин үзем тормышымны балага багышладым дип әйтә алмыйм. Мин, мин тырышам. Мин аңа җитеп бетмәгән игътибарны инде бүләкләр белән бирергә тырышам. Кайдыр алып барып, ялларда алып барырга тырышам. Ләкин бу гына, менә бу пробелларны дип әйтик, ул тутырып булмый аның белән генә. Мин моны бик яхшы аңлыйм һәм шуңа күрә әнигә бик рәхмәтлемен. Менә әни белән мине кушсаң, без идеаль ана. Без инде Гөлназ белән бик күп еллар дус һәм күп тамашачыларга караганда мин аны әз генә булса да күбрәк беләм. Менә сезгә Гөлназ турында берничә факт. Гөлназ үтереп өй җыештырырга ярата. Гастрольдән төнге 3-тә 5-тә кайтса да, ул иң беренче чиратта идәннәрен юа, соңыннан гына йокларга ята. Ул бик тәмле ашарга ярата. Иң яраткан ризыклары аның ит белән бәрәңге һәм греческий салат һәм тозы күбрәк булсын. Бик күп артистларга караганда Гөлназ бернинди тусовкалар да яратмый. Ул гомумән бөтен буш вакытын гаиләсе белән үткәрә. Бөтен бәйрәмнәрне дә буш вакытын гаиләсе белән, чөнки аның гаилә беренче урында тора. Гөлназ бөтен әйбердә комфорт ярата. Мәсәлән, кием булса, нинди генә матур, кыйбатлы кием булмасын, аңа менә дискомфорт икән, ул аны мәңге кимәячәк. Һәм, беләсезме, Гөлназ ул бөтен кеше өчен зур мотиватор. Ул юк, булмый, артка дигән сүзләрне гомумән белми. Аның өчен алга, алга һәм ул барысын да булдыра. Сезнең өчен дә ул зур үрнәк булыр дип ышанып калам. Рәхмәт, Чулпан. Чулпанны мин бик яратам. Гөлназ, сезнең ял көне бармы? Ничек ял итәсез дип сорыйлар. Ял көне бар, ләкин ул бик сирәк. Мин мин беркайчан да тоташ менә 2 көн ял иткәнем юк. Шимбә, якшәмбе диләр, минем юк. Ә була икән андый көн, андый атна, шимбә, якшәмбе, ул минем өчен ул минем өчен 10 көн кебек. Әмма мин анда өйдә җыештыра алам. Мин анда кайдыр шугалакка да барып килә алам. Мин анда тагын нәрсә эшләм. Ләкин мин ул ял көнендә бернинди эш турында сөйләшмим. Мин эш буенча шалтыратучыларның трубкасын алмыйм. Мин бернинди очрашулар билгеләмим шимбә якшәмбегә. Була андый көннәр һәм мин аны тулысынча гаиләгә бирәм. Гөлназ, син мәктәптә укыганда шактый биегәнсең, болай менә фотографияләрдән күрдек, болай да ишеттем мин сораштырган вакытта. Без менә сиңа монда Мин бальный биюләргә йөрдем. Бальный биюләргәме? Хәзер бии алырсыңмы? Үкчәләр дә бик озын. Биеп карыйк. Мин бу теге чачаны алыннан. Әйдәгез барып. Әйдәгез болай. Уңга, сулга. Калеб тапшыруы тәмамлана, ә бию дәвам итә. Бүген бездә кунакта Гөлназ Сәфәрова иде. Хушыгыз! Гөлназ, кара, менә хәзер синнән экспресс исемлек кирәк. Кем, кемне укырга, кемне карарга? Чит ил әдәбияты 20-нче, 19-20 гасыр. Кемне генә алып укысалар да классиклардан артыгы булмаячак. Мин кабат-кабат алып укыйм әлеге классикларны һәм әсәрләрен яңа яктан ачам. Татар әдәбияты, шулай ук классика, ул Әмирхан Еники, аны һәркем укып чыгарга тиеш. Ул Мөхәммәт Мәһдиев. Нәрсә карарга? Калеб тапшыруын карарга, мин тапшыруын карарга. Һәм психологлар баш мие ял итсен өчен менә берәр нәрсә турында фильм да карарга киңәш итәләр. Теләсә нәрсә турында булырга мөмкин ул фильм, сез аны карыйсыз, баш мие ял итә, ял итә шундый фильмнар. 3 метра над уровнем неба караган идем мин. Ничә еллар элек инде ул. Нык тәэсир итте дип әйтә алам. 1+1 миңа тәэсир итте. Шундый. Ниндидер комедияләр карарга яратмыйм мин. Миңа булсын ул яисә романтик, яисә булсын шундый драма. Елап үлә торган. Яисә триллерлар. Рәхмәт сиңа тапшыруга килгәнең өчен. Шундый җылы, якты тапшыру булды. Син чын мәгънәсендә кояш дисәк тә була. Рәхмәт. Тамашачылар, сез дә моны тойгансыздыр дип ышанып калам. Мәкс. Әйе. Мәкс. Җылылык бездә.